Барда жерем гайна иле. Күпме җырлар, шигырьләр язылган әлегә җирлек турында. Чынлапта, Барда районы искиткеч матур табигать кочагына урнашкан. Быел аңа 100 ел. Һәм әлбәттә инде бу бәйрәм кысаларында бик күп чаралар уза, бик күп яңалыклар. Һәм инде иң мөһиме, монда яшәүче милләттәшләребез нәкъ менә үзләренең гореф-гадәтләрен, телен саклап калыр өчен бик күп гамәлләр башкаралар. Салим Назипович, менә билгеле Барда районында без беренче тапкыр гына түгел, һәр вакыт килгән саен ниндидер яңалык. Әмма без менә теге тарихыннан, риваятыннан башлыйк әле. Ни өчен Барда? Биредә беренче авыл Кajмакты булган. Кajмакты, Казымакты елга буена урнашкан авыл. Аның турында тарихи мәгълүматлар бар. Инде Барда исме ничек килеп чыгуы турында. Кajмакты буенда, Казымакты елгасы буенда яшәгән халык караган казлар үстергән. Яз көне каз бәбкәләре чыкканнан соң язгы ташу вакытындарак була бит инде бу хәлләр. Бу каз бәбкәләре инде яшел болынга төшкәч, йөри торгач суга кереп, судан агып киткәннәр. Ну, безнең хатын-кыз нәрсә? Чыга да елый башлый. Казларым акты. Уң як ярдагы инде ханым, Барда актымысың дип сыры инде. Кычкыра инде. Барда акты. Менә шундан килеп чыккан инде. Барда районы. Тарихи чыганаклар буенча әйтергә мөмкин шулай дип. Бирегә төрки халыклар, фин-уйгыр халыклары гасырлар буе яшәп килгәннәр. Һәм алар аралашып торганнар үзләренең күршеләре белән дияргә кирәк. Булгар ханлыгы белән. Булган бит югары зур Пермь, Великая Пермь дип әйтәбез. Менә алар һәр вакыт аралашып яшәгәннәр. Бу безнең Кама елгасы буе ул су юлы булган дияргә кирәк. Ефәк юллары менә шулай инде сәүдә юлы булып торган бит. Һәм биредәге халык инде һәр вакыт катнашып яшәгән күршеләре белән. Һәм аерым кабилә буларак аларның инде үз исемнәре бар. Гейна кабиләсе һәм Гейна кабиләсендәге халык төрки халыкларның инде бер әйтергә кирәк кавымы. Бу тарих һәм без аны әле дәвам итәчәкбез. Хәзергә Барда районының бүгенгесенә кагылыйк. Безнең быел районыбыз 100 еллык юбилейны үткәрәбез инде. Бу бәйрәм, шушы юбилей безгә районыбызга тагын ничек әйтим инде, яңа импульс бирде. Алга таба эшләргә беләсез районыбызда 90%-тан күбрәк татар-башкорт яши. Менә районыбызда 61 авыл бар. Шушы авылларның инде башкаласы Бардабыз. Бардабызда 10 мең кеше тора. Гомумән район буенча безнең 26500. Менә соңгы перепис буенча инде без 2500 кешегә арттык. Менә бу инде күрсәтә әкрен генә булса да районыбызның үсешен. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, районга 100 ел булса, шушы районда инде 30 ел хезмәт куючы тыл буйлары телевидениесе хакында сөйләмичә мөмкин түгел. Ә инде аның беренче көннәреннән шушы телевидениедә хезмәт итүче Җәүһәрия белән аралашу үзе бер гомер. Җәүһәрия, менә шул эшчәнлегегез хакында сөйләп китегез. Әйе, безнең коллективта бик тырыш, уңган хезмәткәрләр эшли. Районыбызның 100 еллыгында безнең дә өлешебез зур дип әйтәсем килә. Тамашачыларыбыз бик яраттылар тапшыруларыбызны. Бүгенге көндә дә коллектив дус, тату булып, төрле тапшырулар чыгарып, районыбызның 100 еллыгына никадәр фильмнар төшереп ясадык. Менә хәзер авыллар тарихында данлыклы кешеләребез турында да тапшырулар күп чыкты. Халкыбыз өчен эшләү үзе бер рәхәт бит ул. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлбәттә Җәүһәрия әле ул безнең канал белән дә бик тыгыз элемтәдә эшли. Билгеле инде без киләчәктә дә шулай эшләрбез дип уйлыйбыз. Әлбәттә, Казанга без мәркәзебез итеп карап торабыз. Телебезне саклауда Татарстан зур эш башкара. Зур рәхмәт әйтәсем килә менә шуңа күрә. Алга таба да шулай бердәм булып, бергә булып, тапшыруларыбызны бергә әзерләп, халкыбызны рухландырып яшәргә Ходай насыйп итсен дигән теләктә калам. Амин.
Пермь крайының Барда районы ұйышуға 100 ел тулу уңайынан бик күп чаралар уза. Билгеле инде монда 14-нче бөтен Россия татар авыллары Сабан туя һәм нәкъ менә шушы чара кысаларында фәнни-гамәли конференция узу хакында да әйтү кирәк. Ул Барда районы Тулба, Сылва, Ирен, Шаква һәм Мулла елгалары бассейны татарлары дип атала. Тарихы һәм хәзерге заман 4 елга юкка гына алынмаган. Нәкъ менә шушы җирлекнең тарихы шушы 4 елга белән бәйле дә инде. 14 төбәктән катнашу докладчиклар, төбәкләрдән килгән кешеләр 19 төбәк дип әйтергә була. Менә без беренчедән халык бик кызыксынып килде. Күбесе инде Урал һәм Идел төбәкләреннән бу тапкыр җыелдылар. Сез беләсез, татар тарихчылары һәм төбәкчеләре һәр вакыт игътибар иттеләр безнең татар тарихы. Һәйкәлләр, археология, кабер ташлары, архитектура, бу бер юнәлеш. Шул юнәлешнең içinde татар авыллары, аларның бистәләре, шуның тарихы менә төп беренче юнәлеш. Бу җирлек турында без татар энциклопедиясендә эшләгәч, мин бик күп шәхесләр чыккан бу җирлектән, шуның белән безгә кызыклы ул. Менә минем докладым да Рәшит Яхбаров турында иде. Шундый конференциялар бик кирәк. Алар безнең өчен бик зур горурлык. Без аның белән сакланабыз. Без шундый конференцияларда бик күп татарлар турында беләбез. Конференция үз эшен дәвам итә. Хәзерге мизгелдә без шушында урнашкан музейда. Һәм инде әйткәнемчә, конференция 4 елга исеме белән аталган, аның берсе Шауба. Әйтегез әле, рәхим итеп, менә Шауба татарлары, алар нинди татарлар? Безнең Шауба татарлары Пермь төбәгендә иң төньяк күмәк урнашкан татарлар. Ата-бабалар безнекеләр 18-нче гасыр ахырында килеп урнашканнар. Безнең әгәр дә Әвәтә авылына килсәк, тарих буенча Төлке, Абдул, Акбаш нәселенең егетләр Пугачев фетнәсеннән качып килгәннәр безнең якка. Пугачев фетнәсе 1773-тән 75-кә кадәр булгач, без уйлыйбыз, менә безнең тирә-яктагы авыллар шул менә 18-нче гасыр ахырында барлыкка килгән дип. Сезнең сөйләмегез дә үзгәрәк. Менә безнең дисез. Бу шул сезнең үзенчәлек. Үзенчәлек безнеке. Безнең якта икенче төрлерәк сөйләшәләр. Бу яктагыларга караганда бездә кой дип тә әйтәләр. Хәзер инде кемрәк дип әйтәләр. Менә мин үзем инде филология фәннәре кандидаты, үзебезнең якның төбәкнең телен, гомумән атамаларын тикшергән кеше. Менә шушы атамалардан сөйләмебездән аңлашыла да инде. Чөнки менә безнең телебездә, менә Лысва татарлары телендә борынгылыкны саклап килгән төрки теленең гомумән менә шундый иң менә матур кыйфылчыклары дип әйтер идем мин. Менә хәтта карачай балкырлар бар бит әле. Менә аларның теле белән дә чагыштыралар. Менә бездә генә, мәсәлән, кынҗырык дигән сүз бар. Ул инде малның теге тубыгыннан алып эшләнгән аяк киеме. Ул бездә һәм карачай балкырларда гына. Һәм аннан соң инде бездә спорадик буташтыру дип. Менә борынгы төркиләрдә гомумән ыф авазы булмаган. Шуңа күрә без сөйләшәбез тупли, пирма, пирая дип. Менә ул бер кайда да юк. Бездә ул үзенчәлекләр сакланган инде. Бигрәк инде бик дәрәҗәле конференция бара, Аллаһка шөкер, безнең милләтебезнең тарихын сакларга, телебезне, хөрү-гадәтләрне, әлхәмдүлилләh, һәм дә моны краевед безнең хезмәтчеләре шундый эшне алып баралар. Аларга бик зур без рәхмәтле. Аллаһ тәкъ кабул итсен хезмәтләрен. Инде белгәнебезчә, быел Россиядә гаилә елы. Билгеле, инде без кайларга гына барсак та, нәкъ менә милләттәшләребезнең матур, тигез күп балалы гаиләләрен эзлибез. Бүген Барда районында зур чара, нәкъ менә район үзәгендә гаилә паркы үз ишекләрен ачып җибәрәчәк. Менә монда безнең нәкъ шушы райондагы күп балалы гаилә. Таныштырып китегез әле үзегез белән, рәхим итеп. Безнең гаиләбез зур. 4 балалар үстерәбез. Кыз, 2 кыз да 2 малай.
Мин бик бәхетле дип ана үземне шутлыйм. Семья бәхете балаларда. Минем семьям тоже зур, үзебез бездә дүртәү минем семьяда. Менә гаилә паркы ачыла, ул хакта нәрсә әйтәләр? Балалар белән тыныкмага да, балалар уйнап та алалар. Яшьләргә дә бик әйбәт инде. Менә безнең бүген шушы матур паркта Күчекбаевлар гаиләсенең никахын теркибез без бүген. Гомумән минем шуны әйтеп үтәсем килә, безнең округыбызда 90% никах теркәү тантанасы татар телендә үткәрелә. Яшьләрнең үз теләге белән без менә шулай татарча үткәрәбез никах теркәү тантаналарын. Күңелле, бәхетле көн. Яраткан кешеңә чыгасың. Әйе. Озак йөрдегезме? Җегетең белән озак 3 еллап йөрдек. Шулаймы? Никах үтте, ә бүген ЗАГСка керәбез. Без бик шат, что той шундай нидә үтә, скверда, тарихка кереп калырбыз. Әгәр дә үзебезнең кызларыбыз акыллы, тәүфикле, игътибарлы, рәхмәтле һәм бәхетле булып, күп балалы әнигә әйләнә алсалар, субханалла. Менә ул вакытта инде ихлас, мәхәббәт тә, бәхет тә була. Бәхетле булыгыз. Хөрмәтле яшьләр, бер-берегезгә һәр шәк кебек тәмле телле булыгыз. Тормышыгызда хәләл хезмәт белән ялганган муллык ташып торсын. Бәхетле булыгыз. Без Пермь крае Барда авылында. Сәфәребезнең сәбәбе 14-нче Бөтен Россия авыл Сабантуе. Әлеге зур бәйрәм Барда районының 100 еллык юбилее кысаларында уза. Ә менә Сабантуйга кадәр авылда булган кайбер чараларны да сезнең хозурга җиткерәсе килгән иде, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Инде гаилә паркын ачтык. Хәзер тиз генә Барда балалар сәнгать мәктәбенә кирип чыгасы иде. Безгә такси ярдәмгә килде. Biz авылыбызны бик яратабыз, бик яратып яшибез. Безнең авыл зур түгел, кичкенә генә булса да шундый чиста, шундый пөхтә, ямле, матур. Халык эшчән, тырышып эшлибез. Кайларда эшлисең монда халык? Эш бармы соң гомумән? Эш юк дип әйтеп булмый безнең Бардада. Газовиклар, нефтяниклар да бар, бик күп магазиннар бездә. Таксилар берничә, менә мин тоже таксида эшлим, такси җитәкчесе булып эшлим инде 16 ел. Үзегез ачтыгыз такси. Үзем ачтым, элек укытучы булып эшләдем. Ә нигә шулай кырт борылды сезнең һөнәр? Мин пенсиягә чыктым, пенсия кичкенә, аңа гына яшәп булмай, яшисе килә, матур итеп. Шуның өчен үзебезнең организацияны булдырдык. Шулай эшлибез, яшибез, бик сөенәбез. Тынычлык кына булсын. Бары да яхшы. Шушында туган үскән? Шушы районда, шушы рядом беренче Әрҗән авылында туып үскән. Ничә бала үстердегез? Без 2 җегетләр үстердек. Җегетләребез Пермьдә яшиләр. 4 внучкам, 1 внугым бар. Субханалла. Бик бай. Менә сездә иртәгә Сабантуй була. Барасызмы? Без бара алмыйбыз инде, конечно. Безнең эш шундый. Халыкны йөртергә кирәк. Халык кешеләр бәйрәм итсеннәр. Сабантуйны күрмәсәгез күрмисез, әмма халыкны Сабантуйга илтәсез. Илтәбез. Әлегә без Барда балалар сәнгать мәктәбенә килеп җиттек. Безнең мәктәбебез 1967 елда барлыкка килгән һәм менә инде 55 елдан күбрәк безнең мәктәбебез сәнгать өлкәсендә бию, балаларга бию өйрәтә, җыр, фортепиано, вокал, әлбәттә инде хореография өлкәсендә бик күп эшләр алып бара. Һәм менә без инде лучшая детская школа искусств дип әйткән исемгә лаеклыбыз. Үзебезнең образцовый коллективыбыз бар, нурлы коллективы бар инде. Һәм безнең мәктәп төрле район күләмендә генә түгел, край күләмендә генә түгел, менә международный конкурсларда бик югары дәрәҗәле урыннар алып кайталар. Безнең инде Гайсина Риана, Тимганов, Альгиз кебек укучыларыбыз, алар безнең чемпион Россия булып кайткан кешеләребез. Безнең мәктәбебезнең данын төшермиләр, данын күтәреп торалар һәм әлбәттә инде
зур казанышлар алып кайталар безгә. Быел безнең Барда җирлегендә, Барда төбәгендә бөтен Рәсәй авыл Сабантуе дип әйтәсе килә инде. Шуның белән берлектә инде безнең мәктәбебезнең бүген презентациясе булды, яңа бинабызның. Менә без аны бик күп еллар көттек. Безнең бу хыялыбыз һәм әлбәттә инде бөтен балалар, әти-әниләр, укытучылар без бик сөенәбез, дулкынланабыз. Һәм әлбәттә инде бүгенге зур бүләк булып безнеке бүген мәктәбебезгә, безнең Татарстан Республикасы бик зур бүләк. Менә шушы Шумавый дип әйтәбез инде. Һәм әлбәттә инде рояль безгә бүләк иттеләр. Бүген сез күрдегез, безнең балалар матур татар милли костюмнарында басып тордылар. Бу бүләкне дә безгә Татарстан Республикасы бүләк итте. Без бик сөенәбез, без бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Алга таба да иҗади уңышлар теләп, шулай бергә тыгыз элемтәдә яшәргә насыйп булсын. Пермь крайы Барда авылында узган беренче көн менә шундый вакыйгаларга бик бай булды. Әле кич белән Барда халкын зур концерт көтә иде. Пермь крайы Барда районында күп кенә чаралар дәвам итә. Бүген тагын бер истәлекле көн. Нәкъ менә шушында Муса Җәлил скверы һәм аңа бюст куелачак. Biz şəxslər degəndə bütün dünya Tatar Kongresi nigizində күп кенә шәһәрләрдә, илләрдә Тукайыбызны һәм Җәлилебезнең һәйкәлләрен, бюстларын куябыз. Былтыр гына Якутскида ачтык, Казакстанда ачтык. Аннары инде безнең Екатеринбургта ачылды. 22 июньдә Бөек Ватан сугышы башланган көндә без шушындый ук матур һәйкәл бюстны Курган шәһәрендә ачабыз. Мин беләм инде, менә шушы үзебезнең киләчәк балаларга, киләчәк буынга, менә үзебезнең геройларыбыз үрнәк булып торачаклар. Сәлим Назипович, һәр вакыт менә Барда районында Тукайга һәйкәл ясаганда да шундый кызыклы мәгълүматларга тап булдык без. Менә Муса Җәлилгә йөз куелганда тагын менә шундый кызыклы мәгълүматлар пайда булдымы? Әйе, Муса Җәлилне һәр вакыт безнең Барда җирендә, Пермь краенда хөрмәт иткәннәр. Менә Хадиша ханым үз вакытында безнең Барда районында булып балалар белән очрашып китә. Һәм шул елларны инде безнең әйтергә кирәк, моңа 50 еллар элек безнең Төнгүк авылында беренче тапкыр Муса Җәлилгә һәйкәл куела. Хуҗалык таркалды, ләкин менә һәйкәл бүгенге көнгә ул клуб карамагында. Менә бүген яңадан инде Муса Җәлилнең Бардага кайтуы булды дип санасак та була. Утны, суны кичеп, көчлеккә яулап алдык бөек шунлыкны. Безнең яшьлек менә шулай үтте. Гырыш менә шулай чыныкты. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә Барда районы буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Инде яңа гына герой шагыйребез Муса Җәлилгә бюст ачтык. Сквер бик матур булды. Инде җәяүләп авылда бүтәнчә булмый, җәяүләп без инде хәзер Сабантуй мәйданына киттек. Билгеле инде монда төрле өлкәләрдән килгән кунаклар, халкыбыз 14нче бөтен Россия татар авыллары Сабантуена ашыга. Сабантуйны көтеп алабыз, дуслар, туганнар, концертлар, укучыларыбыз, без укытучылар, укучыларыбыз кайталар. Алар белән аралашабыз. Шун иң нәйе шул. Күрмәсен башыгыз, ялгызлык хәсрәтен, балалар кайгысы.
Сабантуйның иң күңелле, иң гүзәл мизгеле бу дисәк тә була. Чөнки безнең чит төбәкләрдән, төрле өлкәләрдән җыелган милләттәшләребез менә шулай матур иттереп басып, җырлый, кунакларны каршыла. Билгеле инде алар үзләре дә кунаклар. Хәерле көн, исәнмесез, кадерле дуслар. Кунакчыл Барда халкы һәм 14-нче бөтен Россия авыл Сабантуе кунаклары. Менә шулай Пермь крае Барда авылында 14-нче бөтен Россия татар авыллары Сабантуе башланып китте. Тантанада Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов катнашты. Хәерле көн, исәнмесез, кадерле дуслар. Шән күңелдән барыгызны да бүгенге Сабантуй бәйрәме белән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, дөньяларыбыз тыныч булсын, илләребез матур булсын, эшләребез матур булсын. Бергә булырга кирәк, бергә булыйк, бәйрәм белән. Пермь крае губернаторы Дмитрий Махонин бөтен Россия авыл Сабантуеның Пермь краенда икенче тапкыр үткәрелүен искәртте. Я хотел бы пожелать вам сегодня самого хорошего настроения. Без бәйрәмне истә калырлык итеп оештырырга тырыштык. Пермь крае күп милләтле төбәк. Без халкыбызның гореф-гадәтләрен хөрмәт итәбез. Сезгә яхшы кәеф телим, диде ул. Менә ачылыш тантанасында Олимпия чемпионы Алексей Ягудин һәм Тинчурин театр артисты Резида Саляхова игълан итеп, Сабантуй ләме күтәрелде. Менә монда Барда җирлегендә матур итеп Сабантуй үткәрәбез. Менә бу Пермь өлкәсенең хуҗалыгына зур рәхмәт. Бик яхшы әзерләнгәннәр, бик булышканнар. Мондагы җегетләр дә бик тырыш, матур итеп, менә икенче тапкыр инде без монда. Бик халык канәгать, көннәр бик матур, бик шат без монда булуга. Раил, син каян сөйләл үзең турында? Җырчылы районнан мин. Ничә ел инде син бу нидә? 20. Ничек булды? Авыр булдымы бүген? Язган авыр. Бәхетле. Мәйданнарны атлар бизи, тамырларын татар үзми. Бу сүзләр нәкъ безнең милли бәйрәмебез Сабантуена туры килә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без бүген Пермь крае Барда районында, монда 14-нче бөтен Россия татар авыллары Сабантуе гөрләй. Сабантуй менә шулай җыр моң белән гөрләп бара. Билгеле инде безнең мәйданның үзәгендә дисәк тә була. Ул Татарстан Республикасы Кукмара районы. Һәр вакыттагыча менә шушындый искиткеч матур ишек алды төзеп китерә. Һәм инде гармоннар белән, чәк-чәк, якты йөз белән каршы ала һәр бер кунакны. Бу бәйрәм ул татар халкының иң матур, иң ямьле бәйрәмнәренең берсе. Киләчәктә без шушы татар авыл Сабантуйларын алып барырга һәм төзергә, эшләргә без һәрвакыт әзер. Майданда төп герой исеме өчен милли көрәш узды. 14-нче бөтен Россия авыл Сабантуе баш батыры исемен зәй көрәшчесе Радик Саляхов алды. Җиңүчегә төп бүләк машинаны Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов тапшырды. Хөрмәтле тамашачылар, менә инде 14-нче бөтен Россия татар авыллары Сабантуеның йөзек кашы көрәш һәм аның батыры, абсолют батыры безнең янда. Елдан ел соперниклар көчлерәкләр киләләр. Шуңа күрә әзерләнәбез, тырышабыз. Bütün kariyerine biz 13-нчесе вроде. Биредә шулай ук ярминкә уза. Анда үз продукциясын Пермь краеннан һәм Россиянең башка төбәкләреннән 100дән артык катнашучы, җитештерүче тәкъдим итә. Ярминкә ассортиментында хәләл һәм Пермь продукциясе, халык сәнгать кәсепләре һәм һөнәрчелек эше товарлары. И, конечно же, вот правильно было сказано, мы друг у друга многому учимся. Друг у друга многому учимся. Вот следующий Сабантуй у нас в Кировской области. Значит, наши соседи. Димәк, 15-нче бөтен Россия татар авыллары Сабантуенда без Киров өлкәсендә очрашачакбыз.